Син мине салып бишеккә, ак биләүдә тибрәткән. Синең таңнарның нуры да ага минем йөрәктән. Үскән җирләрем ал гына, туган җирем гөл генә, туган җирне сайламыйлар, аны Ходай үзе биргән. Ул дөньяда бер генә, ул дөньяда бер генә. Әйе, һәрберебез өчен туган җире кадерле була. Без исә бүген гүзәлләрдән гүзәл Актаныш төбәгендә, Әнәк авылында. Биредә Татарстан Республикасының беренче президенты, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, ватан алдындагы казанышлары өчен орденының тулы кавалеры, Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка багышланган бюст ачыла. Сарашлы елгасы буена урнашкан, тарихи мәгълүматлар буенча 17нче гасырда нигез салынган бу авыл һәркемне ачык күңел белән каршылый. Тәрәзәләре үк елмаеп торучы төбәкнең тарихы да борынга. Биредә элек-электән эшкә батыр, сүзгә тапкыр халык яшәгән. Хәтер битләрен барласак, мәсәлән, 1848 елдагы рәсми язмаларга таянып, хуҗалыкларның 200гә якын ат, күпләп мөгезле эре терлек, кош-корт, умарта тотканын белешеп була. Шул ук елны мәчет, ә бераз соңрак аның янәшәсендә мәдрәсәдә исәпкә алына. Гыйлем алуга омтылу Әнәк кызлары егетләренең канына сеңгән сыйфат. Шушы авыл урамнарын гөрләтеп үскән, ил тарихында якты из салган шәхесләре, бүген төпле тормыш алып баручы игелекле халкы моның ачык мисалы. Тамырларны барлау. Минтимер ага бу көнне зур тантанага килгән кунаклар белән иң тәүдә сүздә түгел, кылган гамәл белән яхшы тәрбия биргән әтисе Шәрип, әнисе Нәгыймә апаның каберләрен зиярат кылды. Алар рухына дуга багышланды. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тагын бер кат уйлану, күңел белән үткәннәргә тоташу мизгелләре иде бу. Күз алдына уллары өчен ихлас горурланучы Шәрип аганың мәхәббәт сыны белән зирәк Нәгыймә апаның сөйкемле елмаюы гәүдәләнгән сыман тоелды. Әйе, авыл урамнарыннан ышанычлы адымнар белән атлаучы уллары ил горурлыгы. Авыл уртасында Бөек Ватан сугышында катнашкан якташлары хөрмәтенә куелган һәйкәл. Шушы җирлекнең талантлы шагыйре, батыр йөрәкле фронтовик Нурбаян образы да уелган бу истәлекле урынга. Киткәнемә инде бик күп еллар, сагынгандыр мине карурман. Мин югында инде бик күп уллар, үскәннәрдер. Хәзер мин аларны танымам шул, танымам. Дип яза ул Туган дигән шигырендә. Таный, әле ничек кенә таный авыл үзенең сөекле улларын. Минтимер аганы да туганыдай сагынып, көтеп алалар биредә. Бәйрәмгә килгән авыл халкының, якташларын, дәрәҗәле кунакларны дулкынланып, ихластан каршылавыннан, аралашуыннан моны чамалавы кыен түгел. Әнәккә юлы төшкәннәрне әллә кайдан тәрәзәләрен балкытып каршылаучы Шәрип ага Шәймиев ярты. Бирегә килүчеләр аны аеруча яраталар. Чөнки нәкъ менә монда иң кадерле ядкарлар, калепкә якын истәлекләр тупланган бит. Шәрип аганың музей йорты беренче президентыбыз үскән гаилә учагының яшәү рәвешен чагылдыра. Фотосурәтләр, күңел сандыгындагы хатирәләр белән бәйле экспонатлар, йорттагы һәр нәрсә ил башының әтисе, авыр юллар үткән чын җир кешесе, авылның аксакалының тормышы турында сөйли. Шушы нигезнең тоткасы, бөтен нәсел нәсәбәне бер йодрыкка туплап гомер иткән Шәрип аганың йорты каршында улының еракка төбәлгән ышанычлы карашы сурәтләнгән бюсты. Бу үзе үк символик мәгънәгә ия. Тантана Минтимер аганың балачак, яшьлек хатирәләренә нигезләнеп, шул чорны чагылдырган театраль күренешләр белән башланды.
Кунаклар мәйдандагы кыю, тиктормас ир бала, беренче президентыбызның бала чагын уйнаучы егеткә ияреп, үткәннәргә кайтып килде. Кич белән әти безгә гармунчы малай Зөфәрне чакырган иде. Әле аның уйнаганын күреп, мин дә ирәнсен дигән инде. Ул Зөфәрнең бармакларына күз яра торган түгел, көйне сибә генә. Җырлап та җибәрә әле. Идел бит ул, тирән бит ул, тирән бит ул, киң бит ул шул. Бигрәк хикмәтле сүзләре бар татар халкының. Ташка языла торган сүз мәңгелек була дип әйткәннәрдер инде. Тырышкан табар, ташка кадак кагар диләр. Әле бик төгәл кеше турында да ташка тамга салган, төп төгәл фәлән вакытка да килеп җитешә ул диләр. Монда да үзгәрмәс сыйфатны ташка тамга сулып билгелиләр. Шулай. Гармунга да тарта күңел, прокурор да буласы килә. Әти авыл хуҗалыгы ягына өнди. Мине бер генә нәрсә борчый. Кайда, кем булып хезмәт итсәм дә, халык канәгать булырлык, ташка язып куярлык эшләр башкарасы килә. Барын да үстереп эшлисе килә. Үстереп булырмы икән? Эшкә бигрәк батыр бит безнең як халкы. Шлем кидерербез айга да, игенчегә басу тайга да, туган туфрагына төшкән орлык өчен, кыраулар да хәтта файдага, болын юрган кибет урман чаклар, безнең егет чаклар биредә. Тәүге тапкыр хезмәт җибешендә насип булды монда күрергә. Шушы җирдән шыткан орлыкларбыз, халкым безне мулдан сугарган, беребез дә хәтта ялгыш кына милләт тәрбиясен бозмаган. Туган туфрак безне чыныктырган, сабырлыкны сынап биектән, таба кебек басу юлларының кайнар тузанында биеткән. Шушы җирдән шыткан игенчедә, туган якта олы юлбашы. Батыры да, тапкыры да монда, шундый җирдә туа ил башы. Шәйх Әхмәт абый ни диярсең инде? Вакыт дейм, Шәрибенем, вакыт. Картларда вакыт дей. Күрәсең бит җир, ничек күпер белгергән. Hey! Тук елларда да бу кадәр булмый торган иде. Кара син җирне. Шәшүгә вакыт җиткәнлеген бишектәге бала да кычкырып тора. Ничек кенә башкарып чыгарга инде калыгач. Көне буе кырдашларны кешесе дә калмады бит аның. Орлыгында шәшүгә тотсаң ашарга, ашарга тотсаң шәшүгә юк. Үләннәр бераз күтәрелеп, халыкның кычытканга туйганын көтеп торсаң, соңга калырга да мөмкин. Ул чагында инде киләсе елга да ачлыктан кәкрәячәкбез. Аптыраган инде, аптыраган. Шулай инде менә картлар да пушыналар. Беләсеңме? Аннан бит син шуны аңла. Җирнең дымы китә бит аннан. Беләм инде, беләм. Бер яктан ашкалык, икенче яктан шәшү, өченче яктан райком. Нишлисез инде дип тинтертә. Синең бер дә борчылма. Синең атаң Шаһи Мөхәммәд иң авыр ачлык елларында да халыкны ташламады. Шәшүгә дә җитте, тамакка да үтте. Шуңа күрә дә жаңа булаш атаңны кулак тигәчтә халыгынан 100 чирмәде. Син ни әйтсәң шулай булыр улым. Аннан син шуны да аңла. Аның арайкумы да, ачлыгы да мәңгелек булмаса, Аллаһы буйрган булса. Шәп әйттең, Шаһи Әхмәт абый, шәп әйттең. Нәк өстенә генә бастың бит, ә? Карчык! Әйдә җыен. Кырдагыларга күп итеп ботка пешерерсез. Ныгытып ашасалар, ныгытып эшләрләр дә. Менә дөрес. Аллага тапшырдык. Шулай булсын, әйдә. Әйдә, Аллага тапшырдык.
Күрәсеңме? Без шәшкән игеннәр ничек мул булып үсеп киләләр, а? Тәки үзебезнекен иктек бит, Үз вакытыбызда шәштек. Менә ул байлык улым, менә. Олай булгач, икенчедән дә бай кеше юктыр инде җир йөзендә. Шулай булырга тиеш тә улым. Илне ашаткан кеше үзе ашаткан кешеләрдән фәкыйррәк булырга тиеш түгел. Аңладыңмы? Менә шулай. Син ана инженер Кәтиев кебек бул. Аның кулында техника, аның кулында икмәк уңышы, халык өмете. Син улым үз нигезеңдә башкаларның нигезидән нык булсын дисәң, авыл хуҗалыгы техникасына баш бул. Аңладыңмы? Айе, улым. Карале улым. Тик менә ир кеше үз башы белән эш итә белергә тиеш. Ир кеше өендә дә, җирендә дә, илендә дә хуҗа була белергә тиеш. Менә шулай улым. Тик менә өйдәгеләрнең дә, илдәгеләрнең дә сүзләренә колак сала белергә кирәк. Ә син әнинең сүзенә колак саласыңмы соң? Эй, минкәй улым. Ничек инде салмыйсың бей? Ишеттереп әйтә белгәч, ничек кенә саласың әле ул? Синең бит әниең бик грамотный. Урынын, вакытын туры китереп әйтеп куя белә. Тик улым, тәрбияли димәкче булам инде. Минем бер дә әнинең сиңа нидер тәрбияләп әйткәнен ишеткәнем юк. Ә менә монысы инде икенче сталык. Ирне ир дәрәҗәсенә күтәреп тә, башкалар алдында тыйнак кына синең куйныңа сыйынып тора белгән хатыннан да кадерлесе юк. Тик улым исеңдә калдыр. Җиң сызганып эшләр өчен өеңдә терәгең нык булырга тиеш. Аңладыңмы? Аңладым, әти. Арайын син булмасын, Карасын, субханалла. Башаклар ничек тулышып өлгергәннәр. Субханалла, субханалла. Я, Шах Әхмәт абый. Бу юлы ни диярсең инде? Вакыт дим улым. Син каралы башакларга ничек тулышып пешкәннәр бит. Вакыт илем, вакыт. Ә башкалар нигә иртәрәк чыктыгыз дисәләр ни диярсең? Сен борчылма. Башта шаярысың, без ишетмәдек диярсең. Оннан әйтерсең, бездә бит аның кояшы да иртәрәк чыга диярсең. Ярар. Бер сүз дә әйтмәсләр, Аллаһы боерган булса. Ярар, әйдә Аллага тапшыр. Тапшырдык әйдә. Татар халкы җиң сызгана икән. Таш кыяда гөлләр үстерер, шүлләрдән дә хәтфә болын ясар. Морадына һәр чак ирешер. Татар халкын һич кем бүлә алмас. Бердәмлектә аның язмышы. Ар җиһанны тоташ далай итеп имләү безнең тарих тавышы. Татарлыкны тасвирлар мондыймы? Ул сыймыйдыр сүзгә, килергә. Татар рухы, милләт казанышы ялкын булып яна күзләрдә. Татар халкы ялгыз яшәмәде, ялгыз көрәшмәде кырларда. Ут күршеләр, дус туганнар барда. Безнең байрак булыр гөл алда. Безнең халык якты көннәрендә, кара төннәрендә күп күрде. Ә тәкъдирен җырлап каршы алып, рәхмәт әйтеп, ары кичерде. Кызлар! Тотынган көлтәләрегезне бәйләп бетерегез дә, кайтырга кузгалыйк. 2 сменалык норманы тәгаен эшләп бетердек бит, Әлем әйтәм, шул хөрмәттән буш кул кайту килешмәс. Ким дигәндә сменасы бер учтан 2 уч ашлык тутырмы ярамас, кызлар? Нәрсә сөйлисең? Анысын алгачта ут етеп кайтабыз бит әле, кызлар. Кайчан рәхәтләнеп, авыз тутырып чын икмәк ашарбыз икән, кызлар. Әйтмә дә инде. Апалар! Улым, Әни! нәрсә булды, балам? Әти әйтте. Кашапов тикшерү белән килде диде. Бүген бер тик талы күрмәсеннәр диде. Тиздән үзләре дә киләселәр. Ой, рәхмәт төшкер балам, әле дә ярый син бар. Әле дә ярый, Шәриф абый хәлгә керә белә. Кызлар киләләр. Киләләр. Иптәш Кашапов, менә безнең өлгер.
Уракчылар берсеннән бер сәлгерләр. Икешәр сменалык норманы үтәп баралар. Өлгерләрдер шул өлгерләр. Куллары кулга йөкмейдер. Ыштан төпләренә ашлык тутырганда, әй? Иптәш Кашапов, сезгә ашлык эзләгән булып, кызларны хормалау ошап китте бугай, No, кызый, син давай авызыңны шамалабаш, җавап бирәсе булмасын. Карале, Шәриф, булай уңышларың яхшы күренә. Алланың бергәненә шөкер. Энем, бу биттеге син яз көне килеп, нәсте? Bütün şeşülük ırlığını aşağı bitirip, basuğa bişkine bir tık ırlık şeştiksmi diyeceğim basu bu, enim. Yarar indi, yarar. Cemaat her kiminin bitinde üz işi. Siz yandan artık irik bilsen bunda, iş degenden Eydel Şerif senin yurt jirlerini tam karab çıkayım. Urak üstü bit, ne uçuştuğun ne açlıklar yok mu anda tağın? Eyde andan kantorga sıravlarım var. Sen malay смотри benim. Eyde gittik. Onlar da haman şuşu. Yazgı şeşuk kıssası iken, ey Allah! Әни, ник әтиге бәйләнә ул һаман? Бу юлы бөтенләй кайтармыйлармы инде? Борчылма, балам. Әтиеңнең Кашапов абыеңны беренче генә күрүе түгел. Аңлашырлар. Кайтыр Алла теләсә. Күрәсең бит. Бездәге кебек уңыш бер кайда да юк бу елны. Шундый хезмәтне дә күрмәсәләр, әтиеңне генә түгел, бөтен игенчеләрне хөрмәт итмәү була ул, балам. Дөрес әйтәсең, Нәгыймә килен, дөрес әйтәсең. Biz bit hizmet bilen gene түгел, bizim tırmışımız, yazmışımız mı ne şuşunda? Biz bit ne şuşu tofrakta, şuşu yerde tekerep üsken kişiler bit biz. Dünya bulgaç, türlü şaklar bula balam. Әтиң кебек нык бул, сабыр бул. Халыкка сыйын, җирдән айрылма. Тамырларың нык булса, сине бер кемдә йолкып ташлый алмас, иншалла. Язып куйдык ташка. Туган җирдән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Эх, үсер бездә, зур кешеләр дә булырбыз. Ләкин ташка язып куярлык итеп яшәр өчен яратырга кирәк. Илеңне, халкыңны, эшеңне чын күңелдән яратырга кирәк. Минтимер Шәрипович республиканың социаль-иктисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәяләй. Минтимер Шәрипович иң кыю һәм масштаблы проектларны һәр вакыт уңышлы тормышка ашыра. Именно первый президент республики обозначены ключевые точки роста экономики и заложен мощный фундамент для дальнейшего развития Татарстана. Самое важное, за все эти времена Татарстан никогда не стоял на месте и всегда двигался вперед. Как правильно говорят в народе, харакатта баракат. Хочу отметить, что все проекты и программы, которые инициировал первый президент Татарстана, нацелены на потребности татарстанцев. Достаточно вспомнить такие программы, как ликвидация ветхого жилья, газификация населенных пунктов, социальная ипотека. По многим программам и проектам мы были первыми в Российской Федерации. Сегодня Минтимер Шәрипович продолжает свою работу, реализуя проект по созданию сети полилингвальных комплексов, поскольку в обществе существует высокий запрос на качественное образование подрастающего поколения. Ведь самое дорогое, что есть у любого народа, это дети. Именно с ними мы связываем будущее нашей страны и республики. Эта работа созвучна с важнейшим приоритетом органов государственной власти Татарстана по развитию человеческого капитала. Дорогие друзья, должен отметить, что открытие бюста Минтимира Шәриповича Шаймиева не просто дань уважения нашему выдающемуся современнику. Данное событие несет значимую идеологическую составляющую. Жизненный путь Минтимира Шәриповича – яркий пример и ориентир для подрастающего поколения татарстанцев. Именно на таких примерах мы должны
воспитывать молодое поколение настоящих патриотов. Хөрмәтле Минтимер Шәрипович, сезгә туган республикабыз хакына башкарган эшләрегез өчен барлык татарстанлылар исеменә олы рәхмәтемне белдерәм. Чын күңелдән саулык, сәламәтлек һәм иминлек телим. Изге эшләрегез сезгә бетмәс, тәкәнмәс оптимизм һәм тормыш энергиясе булып әйләнеп кайтсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, үземнең исемнән дә яңадан не как президент, а как просто гражданин республики. Минтимер Шәрипович, ол безнең укытучыбыз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимер Шәриповича. И мы ему искренне благодарны. Без башыябыз Минтимер Шәрипович сезнең алда. Сезгә бик зур рәхмәт, озак еллар исәнлек, саулык телим сезгә. Рәхмәт сезгә. Жизненный путь Минтимира Шариповича всегда являлся ярким примером для всех политических деятелей нашей страны. Минтимир Шарипович был, есть и остается ярким политическим лидером и по сей день, и на большой политической арене нашей страны его голос всегда слышен. Благодаря Минтимиру Шариповичу на территории Республики Татарстан сохранен межнациональный и межконфессиональный мир, что положительным примером послужило для всех республик, когда в 90-е годы многие желали объявить свою самостоятельность и двигаться своим путем. Благодаря вескому слову первого президента Республики Татарстан мы сейчас имеем то, что мы имеем, великую Россию. И когда президент Татарстана сказал, что первый президент Татарстана сказал, что Россия и Татарстан едино неделимы, благодаря этому все остальные республики сплотились для продолжения поступательного движения нашей великой страны вперед. Минтимир Шарипович в свои годы, его политическое чутье, когда все делили большие политические портфели, он произнес великую фразу, великий клич, который впоследствии подхватила вся страна: «Безбулда арабыз». Мы вместе. Да. И вот с тех пор, как уже сказал президент Республики Татарстан, республика динамично развивается на протяжении последних 30 лет, идет вперед и задает тон не только Приволжскому федеральному округу, но и всем субъектам, находящимся в территории нашей великой страны. Особые слова благодарности, конечно, за сохранение культурного наследия. Это, как уже было сказано, и остров Град-Свиярск, и великий древний город Болгар. Я был свидетелем, когда в составе больших людей, довольно большого такого сильного статуса, Минтимир Шарипович нам в течение 3 часов провел экскурсию по всем великим местам в Болгарии. С первого по последний этаж мы поднимались только ногами, и практически 4 часа экскурсии. Никакой гид был не нужен, он нам все рассказал доходчиво и предельно ясно. И с тех пор я понимаю, что в таком возрасте, но так двигаться очень активно, даже уже были люди помоложе, но они уже тоже устали. Я хочу сказать слова большой благодарности за ту экскурсию. Я совсем по-другому посмотрел на древнюю историю Татарстана, болгар. И, конечно же, сейчас уже стало точкой притяжения. Уже сюда стремятся не только жители нашей Российской Федерации, но и в целом весь мир стал сюда подтягиваться на экскурсии. И, как заслуженно, этот объект появился в культурном наследии ЮНЕСКО. Еще один немаловажный фактор, который стоит отметить, его четкое профессиональное чутье, его умение организовать и мобилизовать коллектив на выполнение поставленных задач позволили воспитать большую плеяду руководителей как республиканского, так и федерального значения. И сейчас они занимают серьезные большие посты как в республике, так и в целом в нашей большой стране, на больших должностях, являясь в статусе вице-премьеров. Продолжать тот верный путь, который был избран первым президентом Республики Татарстан, двигаться динамично вперед, с Республики Татарстан брать только пример, потому как мы видим, здесь все красиво. Здесь, поверьте, все, кто здесь живет в Республике Татарстан, вы просто очень счастливые люди. Я вам просто завидую по-доброму. Счастья, здоровья, успехов, процветания. И мы, конечно же, всегда помощники. Минтимир Шарипович, вам. Спасибо вам большое. Спасибо. Хөрмәтле
авылдашлар, якташлар, райондашлар, хөрмәтле президентыбыз Рустам Нургалиевич, Игорь Владимирович. Трудно, легче работать, чем услышать столько хвалебных высказываний, суметь надо выдержать. Это действительно по жизни так получилось. И я считаю, что то, что мы сегодня наблюдаем, это наш с вами общий труд всех и вся. И я хочу передать Владимиру Владимировичу Путину, ведь много хорошо работающих, успешных и руководителей, и людей, то, что увидит и сумеет оценить, в данном случае как бы от нашего родного Татарстана получилось, что это выпало на мою долю, и дать такую высокую оценку. Огромное я хочу, Игорь Владимирович, передать наши добрые слова от всех нас. Барыбыздан да зур рахмет, тирән ихтирам белән. Аллаға шөкер, менә шундый матур көне дә килгән, елы да килгән, юбилей елы, уңышлы ел, мондый уңышның әле булганы юк иде. Бу хәерлегә булсын, озакка булсын иде. Моны әйтеп кенә бетерә торган түгел. Бөтен республикабызның күп милләтле халкына шын күңелемнән барыгызга да, район җитәкчеләренә дә, хөкүмәт органында эшләүче үзебезнең кызларыбыз, улларыбызга да шын күңелемнән менә инде әтинең, әнинең туган йортына карап торып, шушында әйтәсем килә барлык безнең нәселебездән бик зур сезгә рәхмәтләр, исәнлек, саулык, иминлек, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Менә күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде кичкенә генә бер авыл. Бик әйтмичә бүген булдыра алмыйм. 6 йортлы йорт, 4 класс, 1 укытучы Хадиш апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Әйтәсем килә, шушы яшь кенә кыз Хадиш апа безгә бер үзе 4 классны бер юлы алып барып, бөтенесенә өлгереп, дөресен әйткәндә, менә инде монда райцентр иде. 59 елга кадәр Калин районы. Аннан шушында урта мәктәпкә менә укырга кердек. Безнең инде дөресен әйткәндә, укытучыларыбыз, мугаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит әле республиканың инде әйтергә кирәк, читендә Башкортстан белән күрешүдә яшибез. Һәр вакыт менә халкыбыз шушындый тырыш булган. Үзебездә монда районыбызда ничә театр. Инде бүген Ингел Апапыч Рустам Нургалиевичкә ниндидер шундый диләр, нинди театр булырга мөмкин әле, тагында нинди планнарыбыз бар дип сөйләп, мөрәҗәгать итеп, киләчәгебез Алла бирсә якты, уңышлы булыр. Без инде шушындый менә дәрәҗәгә җиткәнбез икән. Бу инде бөтен җирдә көн саен була торган хәл түгел бит инде. Бу безнең сезнең белән гомуми горурлыгыбыз. Минем әйтәсем килә, без менә Нурбаянның менә бу эшне инде Рустам Нургалиевич менә шушылай иттереп мәңгеләштерик дигәчтен геройны. Нурбаянның һәйкәлен менә шушында безнең күршедә итеп бит инде ул. Безнең шагыйребез. Кызганычка каршы 23 апрельдә 45 елны вафат була. Подполковник Нурбаян. Аның патриотик шигырьләре ул гаҗәп, дөресен әйткәндә, шул вакытта ук нәфрәт сүзләре дошман исеменә җиткереп, менә шулай хезмәт итеп халкыбызга вафат булган бөек ватан сугышы батыр дип әйтәсем килә. Миңа шул чаклы куанычлы, чын күңелемнән әйтәм, аның белән бер рәттә инде шулай сөйләштек, проектны ясаганда да аларның менә яшәгән урыннары да шунда, менә шушылай янәшә килеп чыгуы.
Менә килеп тора бит ул дөресен әйткәндә тарих үзеннән үзе менә чынлап әйтәм барлыкка килә. Безнең тарихыбыз языла дип әйтер идем. Тагын да байрак тарихыбыз. Шуңа күрә инде әйтергә мөмкин сүзләрне әйттеләр. Минем әйтәсем килә, әгәр дә намус белән тырышып эшләсәң, Аллаһ Тәгалә язмышны шушылай инде күргән икән. Барыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Менә чын күңелемнән әйтәм. Инде матур иттереп монда саклап, матур иттереп зур эшләр оештырырга кирәк безгә монда. Мәктәпләр белән, башка оешмалар белән бу чаклы гаҗәп эшләнгән эшләрне бик зур рәхмәт моны башкарып чыккан шәхесләргә, җитәкчеләргә. Аннан әйтәсем килә Илшат Шәйхичка рәхмәт сүзләре. Ул безнең төпчек малай, төпчек бала. Әткәй мәрхүм ана инде төпчек бала булганлыктан, ул җылый манкалар ага теге югарыштан төшә иде монда безнең йортка. Әткәй аны колхоз председателе бит инде, аны эше күнтүн бит инде. Шуңа да карамастан тарантасыннан төшеп, аның каршына барып, аны кычаклап күтәреп Аллай да менә тормыш шулай бит инде. Кеше бала, төпчек бала бигрәк тә кадерле була кешегә. Менә нинди генә шундай якты истәлекләр бар. Бу дөресен генә әйткәндә менә авылларны шушы чамага китереп итү өчен бер үрнәк бу. Монда кем генә яшәмәсен, кайсы йортта менә урамны әгәр дә карасан, һәр берсенә алар бер-берсенә шапмаган, шул ук вакытта шул чаклы матур иттереп эшләнгәннәр, куйма нинди төстә, ничек куйлырга тиеш бергәләп, киңәшләшеп эшлиләр. Авыл җирендә әйт. Менә шуннан үзебезнең кадеребезне беләбез бит. Батып, шумып йөрсәң дә бер хәл. Гомерең бу шулай үтеп тә китә. Барбер Аллаһ Тәгаләгә без рәхмәтле. Безнең динебез шулай, үзебез шулай. Инде менә чын барлыкта шушы эшләрне башкара алабыз. Бөтен менә бит район башлыклары безнең монда, бөтен республика җитәкчеләре дә монда, менә инде үзебезнең авылдашларыбыз, күршеләр, бөтенесе монда. Тантананың иң югары ноктасы ул Минтимер Шәрипович хөрмәтенә бюстны ачык дип игълан итү мизгелләре. Әнәк авылына багышлап язылган җыр дулкынында кунаклар белән бергәлектә Минтимер ага паркка агач утыртуга юнәлде. Яшеллеккә уралган җирлеккә ныклы тамыр җибәрерлек яңалары истәлде. Күңелле мәшәкатьләр арасында без кунакларның кайберләре белән аралашып өлгердек. Үзенең туган авылына игътибар итү, аны онытмау, нинди генә бик кеше булса да һәм менә шушылай иттереп авылны бер яктан төзекләндерү дә, икенче яктан монда эшләгән кешеләргә эштә бар, бик матур. Мин әле исемдәм, бит үзем дә шушында эшләп киткән кеше, үз вакытында 80нче елларда Актанышның комсомолның беренче секретаре булып,
Шуңа күрә бу авылның нинди хәлдә икәнен, аның халәтен беләм. Әлбәттә инде танырлык түгел, һәм бу безнең киләчәк буыннар өчен әлбәттә үрнәк булып торырга тиеш. Беренчедән, безгә барыбызга да авылдан чыккан кем генә булуына карамастан, депутатмысың, җитәкчемесең, син үз авылыңнан торырга тиеш түгел. Мөмкин кадәр булган кадәр аңа ярдәм итәргә, аны сагынып кына җырлап ятып түгел, яки анда сирәк кайтып кына менә шунлап торып, кулыңнан килгән кадәр ярдәм итеп, менә бу яктан беренчедән үрнәк күрсәтә. Икенчедән, әлбәттә, инде тагын бер тапкыр әйтәм, безнең яшьләребез өчен бу шын патриот мисалы, үз ягыңны ярату, үз туган авылыңны күрү, андагы кешеләргә ихтирам. Минемчә, менә күбрәк сүз сөйләгәнче, менә шушылай эш белән күрсәтү, шушыны моның роле бик зур дип әйтәсем килә. Безнең өчен иң кадерле булган кешенең бәйрәме бүген. Менә безнең бергән ушады Миңтимер абзыйның абзыйсы бар, Хан Тимер абый. Хәдердә тормыда машинасы тора бит. Шушы машинада без басудан икмәкләр ташый торган идек. Шушы машинада бүрәнәләр ташый торган идек бергә. Җәй кышы бергә булдык. Кайсы вакытта абитта каларга, кайтырга өйдә вакыт юк. Абдыса пита торган монда Шәриф абзыйларга. Аталары Шәриф абзый. Бик акыллы, бик грамотный кешеләр иде. Монда аналар шунда тоже кертеп, ашатып, эшертеп, тагышка китә торган идек. Менә монда безнең бер-берсенә бер күл бар иде. Шул күл кыш көне ката торган инде. Талның кәкер урындарын кисеп алып, шуны хакка уйный торган ат бугы белән. Шунда Шәриф Хан Тимер абзый, Миңтимер абзый туры безгә килеп кушыла торган иде. Яшь вакытында бергә уйнап, менә шулай бергә көлеп үсән кешеләр инде бар. Миңтимер Шәриф улының авылдашы Назиф ага сөйләгән истәлекләрдәге Сарашлы елгасы бүген заманча төсмерле. Бабайда кунакта паркы нәкъ менә шушы суллык аша ике ярны берләштергән күперне дә үз эченә ала. Милли бизәкләр беркетелгән капкадан керүгә кунакларны кабаттан Минкәй атлы малай Миңтимер Шәриповичның малай вакытын уйнаучы егет каршы алды. Хош киләсез, кадерле кунаклар. Хәерле көн, Рөстәм Нургалиевич. Хәерле көн, Миңтимер Шәрипович. Булдырасың шунда. Бу Минкәй бу. Мине кичкенә чагында Миңтимерне безнең авылда шулай иде, Минкәй дип кенә. Әтидә Шәй Мөхәммәд бабайның Шәйми. Шулай өйрәнелгән инде. Әгәйдә. Туктагыз әле, сез нәмәләр? Сөйләмәсезгә. Син тантаналы чарада Миңтимер Шәриповичның малай вакытын уйныйсың дигәч, мин сезнең турында бөтен мәгълүматны укып чыктым. Мин сиздем инде. Бигрәк күңелле машаралар майтаргансыз икәнсез, әнә малайлары белән. Мин орын дусларыма да сөйләдем. Һәм без сезнең өчен менә шушы яңа татта хәзинәләр буенча сәфәр әзерләдек. Рәхим итегез. Яшырын башырын түгел. Сезнең бер мәҗлестә баяңа кушылып җырлаганыгыз интернетта бөтен татар дөньясына үрнәк булып таралды.
Гармончылар янында тукталып бераз җырлап та алгач, кунаклар шәпи уены белән таныштылар. Минтимер ага Менкәйгә кушылып, ул уенның тәртибен үзе аңлатты. Иш башына атадыр шәпиләр, тараканнар, аны яу иттереп. Хәзер диде. Барыбыз да баштарыбыз гына әйбер инде. Минтимер абый. Давай. Сезнең уен тәртибе хәтерегездәме? Кунаклар, хәзер мин сезгә бу уенның тәртибен аңлатам. Менә бу әйберне алабыз. Балалар, шәпиләрне куйыз Галича карашын. Ара эш бирәбез. Абыйша кыш көне уйныйлар. Көне авылда. Әйдә, һәм аның белән сөякләргә ләгергә тырышабыз. Ләкмәдем. Әйдә, тагын тапкыр адып карыйм. Ләкдем. Ауган шәпиләрне сез үзегезгә аласыз. Әйдәгез, кунакла. Мондый гына уйны күргәнегез бардыр. Хәзер менә. Әнәкнең үзәгендәге бабайда кунакта дип исемләнгән паркның тагын бер үзенчәлекле ягы, ул да булса менә шундый мәгълүмат үзәкләре. Әлеге мәгълүмат үзәкләрендә Минтимер аганың хатирәләре тупланган менә шундый тимәләр бар. Инде шушы тимәгә басуга без аның тавышы белән тагын бер кат елларны барлый алачакбыз. Шахмат тактасы катырга, анда квадраттар сызабыз, фигураларны агачтан юлып ясыйдык. Гадәттә яз көне кояш җылыга башлагач, обзор түбәсендә уйнарга тотынабыз. Bu burunlu hem bik hikmetli uyum, onun asılına düşünsem, zihnim arta, fikirler selatine gay. Şahmat oyunu, benimce kişinin akıl selatin tulusunca aşı, faydalanı için şiksiz mümkünlikler tuturar. Парктагы шахмат мәйданчыгы да айрыша кызыклы итеп эшләнгән. Биредә шулай ук әлеге төр уенда көч сынашу мизгелләре булды. Менә булары Илнур белән Айдар. Алар сездә кебек шахматчыны кагылган егетләр. Дөньяларын онытып утыралар. Исәп ничәгә ничә соң? Оямында исәбе дә юк, хисабы да юк. 3 сагать булды уен башланганга. Һаман өчен ачыга алмыйбыз. Илнур. Я йөр инде менә шул атың белән булса да вакыт сузма. Колхоз аты түгел шул сиңа Гөльяның белән йөреп торырга. Башыны бутам әле. Минтимер абый. Уйны җанландырып, рәхим итеп Илнурга булышып җибәргезче. Атла. Чарага. Ганян фадай. Да, дәүләт киңәшчесе киңәш биргәч, бу партия тарихи булыр инде. Ярар егетләр, кичкә кадәр. Ярар. Дуслар, кузгалыйк без. Юлыбызны дәвам итик. Минтимер абый,
Борчылма, антеннасын айттым гына. Детектор тәртиптәме соң? Шуртан булсын яңа. Әлеге нәрсле иш. Шамагыт, шаламагыз. Нигер бар бугай. Qozan сөйлей. 1966 yılın 23 iyununda СССР Yugarı Sovyeti Prezidiumu kararı bilen Сельхозтехниканың Минзеле район ара birleşmesi управляющие Шаймиев Минтимир Шарип улы авыл хуҗалыгы техникасыннан югары җитештерүчән файдалануы өчен Ленин ордены белән бүләкләнде. Паркта ял итү, спорт белән шөгыльләнү өчен уңайлы заманча шартлар булдырылган. Әле күпере дә бит, әйтерсеңлә, үткәннәр белән бүгенгене бәйләп тора. Балаларның киләчәге, аларга менә шушындый мотор парклар ясап кылган өчен бөтен хезмәткәрләргә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Балалар монда килеп уйнаячаклар, күңел ачачаклар. Алар шушы матурлыкны күреп үсәчәкләр. Алар монда килеп гел карап кешеләрнең хезмәтен, ниләр эшләгәннәрне күреп үсәләр. Шулай булгач инде тәрбия ягыннан да бу бик зур роль уйный. Гомумән аларга да, яшьләргә дә ял итү паркы. Бу инде безнең шушы авылда үскән, шушы авылдан чыккан Birinci prezidentimiz, Respublikanın birinci prezidenti Mintimir Şaripovich Şaymiyev hürmetine. Ул шуннан да бик лайыклы, бик лайыклы. Ис китмәле бәхет кыры булдырыр өчен кай вакыт бер бертек игелек җитә диләр. Без бүген нәкъ менә шул игелекле төбәктә булдык. Хезмәтенә күрә хөрмәте.